Икенчесе өйлә, ягъни зухр намазының вакыты. Менә хәзер өйлә белән асрны сөйләгәндә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең монда бик күп, бик озын гына бераз аңлатмалар, искәрмәләр була. Чөнки булар бик мөһим, шуңа игътибарлы булыгыз. Шейх Усаймин дәвам итә. Өйлә намазының вакыты кояшның төш уртасыннан, ягъни зәвал, зенит, кояшның төш уртасыннан узып, көн батышка таба авыша башлаган мезгилдән алып башлана һәм предметтан төшкән күләгә шул предметның озынлыгы кадәр булгач тәмамлана. Менә хәзер без моны аңлатып китәбез сезнең белән. Менә шейхның тагын бер җөмләсен куйбыз да. Әмма шуны исәпкә алырга кирәк, ди шейх. Өйлә намазының тәмамлану вакытын билгеләгәндә, без предметтан төшкән күләгә озынлыгына кояш зәвалдә торган чагында булган күләгә озынлыгын да кушарга тиеш булабыз. Менә хәзер аңлатып китәбез, мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә хакында сүз барасың. Чөнки тыңлап кына утырганда, каршыңда мисал өчен китап булмаганда, аңлап бетереп булмаска мөмкин. Менә хәзер аңлатып китәбез. Искәрмә. Өйлә намазы башланган һәм тәмамланган вакытны предметтан төшкән күләгәнең озынлыгына карап табалар. Күләгәне күзәтергә уңайлы булсын өчен, җиргә таяк кагып куярга кирәк. Әлеге таякның озынлыгы 1 метр дип күз алдына китерик. Менә кадап куйдык һәм 1 метр җирдән таякның башына кадәр 1 метр озынлык. Иң беренче эш итеп, зәвал вакытында, ягъни зенит вакытында, әлеге таяктан төшкән күләгәнең озынлыгы ни кадәр булганын истә калдырырга кирәк. Моның өчен без кояшны күзәтәбез. Кояш көн чыгыштан чыга башлагач, предметның күләгәсе көн батышка таба авыша. Менә көн чыгыштан чыкты кояш, һәм предметның күләгәсе ипләп кенә көн батышка таба авыша. Кояш югарырак күтәрелгән саен, предметтан төшкән күләгәнең дә озынлыгы кими төшә. Шулай итеп, кояш зәвалгә килеп җиткәнчегә кадәр күләгәнең озынлыгы кими бара. Бераздан күләгә үзенең хәрәкәтен туктата төшә. Аннары көн чыгышка таба авышып, үсә башлый. Аңлашыламы? Менә кояш чыкты. Кояш көн чыгыштан чыга. Шулай булгач инде күләгә дә көн батышка таба төшеп тора бит. Шулай бит таяктан. Һәм кояш күтәрелә, теге күләгә дә хәрәкәтләнә дип әйтик. Һәм кояш өскә күтәрелгән саен, күләгәнең дә озынлыгы кими төшә. Һәм бер мәлне менә шушы күләгә туктап ала. Һәм күләгә соңыннан көн чыгышка таба авышып үсә башлый. Һәм игътибар, күләгә көн чыгышка таба үсә башлаган мизгел кояшның зәвалны узганлыгын аңлата һәм өйлә намазының вакыты кергәнлеген белдерә. Ягъни менә шулай итеп өйлә намазының кергәнен беләсең инде. Дәвам итәбез. Менә бу өйләнең башланган вакыты. Өйлә кайчан тәмамлана? Без әйттек, шушы күләгәнең озынлыгы шул предметның озынлыгы кадәр булгач. Менә хәзер аны аңлатып китәбез. Мосы ничек билгеләнә? Дөрес хәдисләрдә хәбәр ителгәнчә, өйлә намазының вакыты предметтан төшкән күләгәнең озынлыгы шул предметның озынлыгы кадәр булгач тәмамлана. Әмма бу урында зәвал вакытында булган күләгәнең озынлыгын да исәп калырга кирәк. Мәсәлән, әгәр төгәл зәвал вакытында предметтан төшкән күләгәнең озынлыгы 20 сантиметр булган булса, исегезгә төшерәбез, безнең таякның озынлыгы 1 метр иде. Ул чагында өйлә намазының вакыты предметтан төшкән күләгәнең озынлыгы 120 сантиметр булгач тәмамлана. Таякны утыртып куйдык, күләгәгә карыйбыз. Күләгә кояш чыга һәр көн чыгыштан. Кояш бит өскә күтәрелә. Һәм өскә күтәрелгән саен менә күләгә дә инде көн батышка таба авыша, һәм күләгә дә үсә дип әйтте, субханалла. Күләгә дә бәләкәйләнә. Һәм бер мизгелдә менә шунда игътибар итеп карап торырга кирәк инде күләгәгә. Безгә нәрсәне табырга кирәк? Күләгәнең озынлыгы иң кыска булган вакытны табырга кирәк. Чөнки күләгәнең озынлыгы иң кыска булган вакыт менә бу кояш зенитта дигән сүз инде. Кояш менә күләгә иң кыска булган вакытка килеп җитә дә, бераз гына туктап тора ди.
Һәм соңыннан соң күләгә көнчыгышка таба авышып үсә башлый. Менә шушы көнчыгышка таба үсә башлаган вакыт, өйлә намазы җитте. Өйлә намазы кайчан тәмамлана? Менә шушы күләгәнең озынлыгы предметның озынлыгы кадәр булгач. Менә бу вакытта зәвалдә булган вакыттагы күләгәнең озынлыгын да исәпкә алырга кирәк. Мәсәлән, зәвалдә күләгәнең озынлыгы 20 см калган булса, безнең таякның озынлыгы 1 метр, димәк, безгә 1 метрга 20 сантиметрны кушарга кирәк. Метрда 20. Һәм менә шушы күләгәнең озынлыгы метрда 20 булгач, димәк, өйлә намазының вакыты бетте, икенде керде дигән сүз, мөхтәрәм җәмәгать. Шейх Усайминның сүзләрен дәвам итәбез, рахимахуллаһ. Шулай итеп, синең күләгәнең үсә башлавы өйлә намазы вакытының керүенә ишарә итә. Әгәр дә синнән төшкән күләгәнең озынлыгы тәнеңнең озынлыгы кадәр була икән, зәвал вакытында булган күләгәне исәпкә алып, ул чагында икенде намазы вакыты кергән булып исәпләнә. Без менә моны әйтеп киттек инде. Инде Шейх Усайминның сүзләре булды.